Дустым, без бүген нәрсә турында сөйләшербез? Бер сүз белән әйтеп бирмәссеңме? Савыт-саба турында. Дөрес. Кем белә, монда нәрсә кушкан икән? Тәлинкә. Дөрес. Тәлинкә. Ә бу нәрсә? Чынаяк. Нәкъ шулай. Чынаяк. Ә монда нәрсә кушкан? Чәйнек. Чәйнек, әфәрин. Ә бу нәрсә? Кашык. Кашык. Искиткеч. Карыйк әле, монысы нәрсә икән? Чәнечке. Дөрес, чәнечке. Ә монда нәрсә күрәсең? Пычак. Пычак. Әфәрин. Ә бу нәрсә? Таба. Дөрес, таба. Ә монысы нәрсә икән? Кәстрүл. Нәкъ шулай, кәстрүл. Монысы сиңа танышмы? Әйе, бу чүмеч. Чүмеч, әфәрин. Ә хәзер синең игътибарлыңны тикшереп карыйк. Өстәлдә нинди савыт-саба юк? Тәлинкә. Дөрес! Син барысын да дөрес әйттең. Әфәрин!